Якынрак кил, зирәк углан. Сиңа әйтәсе сүзләрем якын булуны сорый. Гомерең озын, илең бәхетле, дәүләтең нык булсын, газиз солтан. Минем ни өчен чакыртуым сиңа мәгълүмдер, углан. Мәгълүм, шаһым. Ике көн янәшә бер-берсенә охшаш сәер төш күрдем. Шул бөтен тынычлыгымны алды. Менә шушы белек ияләренең берсе дә канәгатьләндерерлек юрый алмады. Күземнән югалыгыз. Ике көн янәшә бер-берсенә охшаш сәер төш күрдем. Шул бөтен тынычлыгымны алды. Ә белек ияләремнең берсе дә юрый алмады. Үзем Нил дәрьясының ярына якынлашып килә идем. Дәрьядан шаулашып, сыртлары елтырап торган җиде симез сыер килеп чыкты. Җидесе дә өстемә килә башлады. Артларыннан шыр сөякле җиде ябык сыер килеп чыкты да, җиде симез сыерны кавып йотты. Рәхимсез ярсу белән өстемә киләләр. Мин кире чигенә-чигенә куркуымнан уянып киттем. Берәү дә юньләп юрый алмады. Икенче кичне тагын шуңа охшаш төш күрдем. Үзем иген кырына киләм имеш. Алдымда җиде тук башак үсеп чыкты. Яннарында ук җиде буш башак калыкты да, әлеге җиде тук башакны юк итте. Белек ияләремнән берәү дә бу төшемә ышандырырлык тәэвил әйтә алмады. Бар өметем синдә. Я, ни диярсең?